Кабулда хәрби киемдәге интихарчы Әфганстан Эчке эшләр министрлыгы керешендә үзен шартлатканнан соң иминлек чаралары ныгытылды. Һөҗүмдә 6 полиция хезмәткәре һәлак булды, берничә кеше яраланды. Атна ахырында Әфганстанда ил күләм сайлаулар үтә. Талибан тавыш бирүгә каршы һөҗүмнәр белән яный. Гыйракта 30 апрельгә билгеләнгән парламент сайлауына әзерлек башланды. Төньяктагы Киркук шәһәре сайлау алды үгетләү чараларына чакыру байраклар белән тулган. Сайлана калса, Гыйрак премьер-министры Нури Әл-Мәлики бу вазифада инде 3нче мөддәткә калачак. Пакистанның Хибер вилаяты губернаторы кибетчеләр һәм эшкуарларга саклану өчен яннарында корал йөртергә киңәш итте. Пешаварда җыелган сәүдәгәрләр иминлек булмауга, хакимиятләрнең чаралар күрмәвенә зарланды. Илнең төньягында кеше урлап, аны акчага кире кайтару очраклары артты. Берничә айлык хакимиятләр табибларга корал йөртү рөхсәтен биргән иде. Алматыда ачулы халык банкы каршына җыелып, кайбер кешеләрнең ипотека бурычларының сызып ташлануына ризасызлык белдерде. Банк җитәкчеләре бу кешеләрнең исемлеген игълан итүдән баш тартты. Казакстанда ипотекага фатир алучыларның хокукларын яклау өчен хәрәкәт төзелде. 3 ел элек президент Корманбек Бакыевка каршы урам җыеннарында һәлак булган 90 кешенең туганнары Бишкектә урам җыен уздырды. Моңа прокуратураның протест белдерүчеләргә ут ачкан махсус көчләрнең 28 хәрбиен аклау карары сәбәп булды. Президент Алмазбек Атамбаевның киңәшчесе бүгенге җыенда катнашучыларга мөрәҗәгать итеп, аларны тынычлыкка чакырды. Мәскәүдә акчалары ябылган Мастербанкта калган хисап ияләре урам җыен уздырды. Алар хөкүмәткә Мастербанк хуҗалары милкен кулга алып, үз акчаларын шуннан кайтаруны сорап мөрәҗәгать итте. Мастербанк ноябрь айында финанс мутлыкларда гаепләнеп ябылды. Гыйракның Басра университеты талибәләре уку йорты җитәкчелегенең моңа каршы булуына карамастан 1 апрель көнен төрле костюмнар киеп бәйрәм итте. 2012 елда Багдад университеты карнавал костюм мәҗлесләрен кискен тәнкыйтьләп чыкканнан соң студентлар арасында ризасызлык туган иде. Соңыннан университет президентының талибәләрнең киемнәрен бозуын һәм аларны ишәк дип мыскыл итүен күрсәткән видео дөнья күргәч, уку йорты җитәкчелеге студентлар алдында гафу үтенде. Бәйрәмнәр белән дәвам итәбез. Гыйракның төньягындагы Духок каласында Әссур халкы Бабил, ягъни Вавилон җәдвәле белән яңа 6764 ел килүен бәйрәм итте. Яңа ел бу календар белән 1 апрель башлана. Бу көнне халык урамнарга агыла, җырлы билгеле тамашаларда катнаша. Гыйракта яшәүче әссурлар саны 300 меңгә дип исәпләнә. Түркменстанда спорт айлыгы башланды. Узган ел спорт чаралары өчен бер атна бүленгән булса, быел президент Курбангали Бердимөхәммәдов аны 1 ай уздырырга кушты. Спорт айлыгының максаты сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Студентлар һәм рәсмиләргә спорт белән шөгыльләнү өчен күбрәк вакыт биреләчәк. Грузиядә аутизм көненә багышланган берничә чара узды. Аларның берсе аутизм белән авырган балаларның проблемаларына игътибар җәлеп итү чарасы Тифлисның авыру балалар укыган бер мәктәбендә узды. Балалар һәм мәктәп мәгариф министрлыгыннан бүләкләр алды.